Сібір якларын әйләнеп кайттык. Кызганычка каршы татар әтисе дә, әнисе дә булган гаиләләрдә, татарча сөйләшкән ире белән хатыны булган гаиләләрдә дә балалар татарча сөйләшмәй. Бу дуслар, балалар сөйләшмәй икән. Оныт, тем более сөйләшмәйчәк. Балалар татарча сөйләшмәй икән. Әти, әни гаепле. Ничек булса? Ничек булса, мәхәббәтне уянырга кирәк. Иң әйбәт киңәш, дуслар, мин сезгә ничек өйрәтә алдым барда, мәсәлән, шуңчы математик башлап татарча дигәндәй. Русча эндәшкәннәрен аңламаска. Иң әйбәт вариант. Диндеген авыр заманнар булмаган бит, телне саклап калганнар. Явыз Иван алган. Динне алмаштырсалар да керәшеннәр, тел сакланып калган. Репрессия вакытлары булган. Хәзер бит әллә нинди проблема юк. Карар чыгардылар, татар телен дәресләрен киметтеләр. Мин хәтерлим әле, анда күпчелек артистлар Бауманга чыгып, шушы карарны чыгарып алдыннан туган телне акырып җырладылар. Мин анда файда күрмәдем. Анда чыгып акырып җырлаган. Шуны әйтәсем килә, дуслар. Тел өчен көрәшергә кирәк түгел. Тел өчен сөйләшергә кирәк. Сыртыңда тел өчен көрәшәсе түгел, тел өчен сөйләшергә кирәк. Шул вакытта ул сакланачак дидең. Тулырак аңлатып китче. Сөйләшсәң, әгәр дә үз телеңдә, димәк, тел сакланып кала. Сөйләшү бит инде шул көрәшү бит инде ул. Тел өчен сөйләм кирәк. Юкма каршы куяргаларны. Көрәшү түгел. Сөйләшү көрәшү түгел, ботамагыз. Аңлыйм, бу синең яктан теге бәлки индерәк. Һәрбер гаилә татарча үз өендә сөйләшсә, тел сакланып калачак. Менә син бит инде гаиләңдә ул Instagram өчен генә син сөйләшәсең, әллә инде син дөрестән дә менә кызың белән һәр даим татарча сөйләшәсеңме? Сөйләшергә тырышам. Барыбер урыс сүзләр кыстыралар алалар. Сөйләшергә тырышам. Мин тел сакланып калсын өчен, югалмасын өчен. Сөйләшмәгә ничек керәшеп була? Менә бу фраза елның иң популяр фразасы булырга тиеш. Монда көрәшеп, монда лом күтәреп, флаг күтәреп иренең файдасы юк. У миннән сорады. Менә шулай дип әйттем. Мин уйлап куйдым. Нишләп бу фикер мине башка килмәде икән дип. Монда нинди митинг ясап иренең өйдә генә сөйләш. Ул көрәшә торган ни түгел. Үзебез сөйләшмәйбез бит. Өйдә булмаган тәртипне илдән сорарга ярамый.